Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, бу минутларда без Саба дулкыннары телевидениесендә сезнең тәбрикләү хатларыннан төзелгән җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Сабабаш авылында яшәүче әниебез Мухаммед Шина Шәмсыруй Рахматулла кызын гомер бәйрәме 93 яшь тулган көне белән котлыйбыз дип башлана беренче котлау хатыбыз. Кадерледән кадерле әниебез. Яшәү шатлыгы син безнең өчен. Яхшылыгың белән үрнәксин. Без һәр вакыт сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәксин. Кояш җиргә нурын сипкән кебек, синнән әни нурлар бөркелә. Без телибез сиңа кояш гомре, кояш кебек син дә бер генә. Кадерле әниебез, ихлас күңелдән сине туган көнең белән тәбриклибез. Син безнең өчен кояш, яшәргә дәрт истәүче, улы җанлы, изге кешебез. Әни, Ходай сиңа иң кадерлесе тән сәламәтлеге, күңел тынычлыгы, иман байлыгы, хәвеф-хәтәрсез имин көннәр насыйп итсен. Үстергән балаларыңның игелеген күреп, оныклар сөеп, безне сөендереп, яшәвеңне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен. Ходай биргән гомереңне сәламәтлек, тынычлык белән яшәргә язсын. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны, бүгенге матур тормышка куанып, безгә терәк һәм кирәк булып яшәвеңне телибез. Балалар игелеге, оныкчыклар куанышы гына насыйп булсын сиңа. Кадерле әниебез, туган көнең алып килсен сиңа бары сәламәтлек һәм шатлыклар, безгә биргән йөрәк җылыларың изгелекләр булып кайтсыннар. Күктә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелләрдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Кадерле әниебез, кайгы хәсрәт күрми, без балаларыңның тормышларына куанып, һәр мизгелдән тәм табып, безнең күңел җылыбызны тыеп яшәсәң иде. Ходай Тәгалә сине саулыгыңнан айырмасын. Безгә биргән яхшы тәрбияң, хәер-фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа, әниебез. Иң изге теләкләр белән балаларың Наилә, Лүтсия, Зөлфирә, Расих, Җәүдәт, кияүең Шаймурат, киленнәрең Наилә, Дания, оныкчыкларың диелә. Әлбәттә, без дә сезне чын күңелдән тәбрик итәбез.
Сабатлыйм миндә әнкәйдән өйрәнгән дұғаларны. Җиткерермен түкмей шашымын мин сезгә дәваларны. Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге дұғаңнан. Ташласаң изге дұғаңнан мин бәхетле була алмам. Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге дұғаңнан. Ташласаң изге дұғаңнан мин бәхетле була алмам. Ташласаң изге дұғаңнан мин бәхетле була алмам. Хөрмәтле телевизор караучылар, без җирле бүләк тапшыруын алга таба дәвам итеп, чираттагы котлау хатын укуга күчәбез. Исәнмесез, хөрмәтле Саба дулкыннарында эшләүче хезмәткәрләр. Сезгә эшегездә зурдан-зур уңышлар, саулык, сәламәтлек теләп калабыз дип башлана әлеге котлау хатыбыз. 16 гыйнвар көнне кадерле әнием Яруллина Фирдания Мөнир кызының күркәм бәйрәме, 55 яшьлек юбилее. Әнием табигатьнең аклыкка, сафлыкка күмелгән иң матур бер чорында Саба районы Лесхоз бистәсендә Мөнир белән Миннихаҗар гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килә. Һәр авыл баласы кебек үк, әнием дә табигать кочагында иркәләнеп, әти, әни назын, җылысын тоеп үсә. Шуңа күрә дә ул йомшак күңелле, назлы, итәгатьле, тырыш, җитез, эшчән, илаһи зат. Әни диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Рәхмәт сиңа барсы өчендә, яхшы киңәшләрең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Син акыллы, ярдәмчел, һәр кешегә игътибарлы, киң күңелле, ылы җанлы. Якыннарың, туганнарың арасында абруең зур синең. Әтием белән күпләргә үрнәк булырлык ныклы гаилә корып, пар канатларыгыз астында мине сөеп, иркәләп, назлап, яхшы тәрбия биреп үстердегез. Барлык кылган изгелекләреңә, безнең өчен üzülеп яшәгәнең өчен сиңа тирән рәхмәтлебез. Син үзеңнең төпле киңәшләрең белән һәр кемгә ярдәм итәсең. Күңел җылыңны һәр кемгә җиткерәсең. Кем генә килсә дә, тәмледән тәмле ризык, тулы өстәл, ачык йөз белән каршы аласың. Йортыбызның нуры, тормышыбызның таянычы, терәге булып, кадер хөрмәттә, әтием Альфред белән тигезлектә, яшәүдән тәм, ям табып, рәхәтләргә һәм рәхмәтләргә төренеп, бәхетле, мул тормышта, тынычлыкта озын еллар гомер кичерергә язсын. Минем әниемнең яхшылыгын әйтеп аңлата, сөйләп бетерерлек түгел. Ул әни генә түгел, ике сеңлесе өчен үрнәк апа да. Үзенең төпле киңәшләре, алдынгы уй-фикерләре белән һәр чак аларга ярдәм итеп тора. Фәзилә апа белән Фирдәвес апа әниемне ихластан яратып апай диеп йөртәләр. Бер-береңә таянышып, сөенешеп яшәү җиңел. Без якыннар балачактан, чын туганнар, апа, сеңел. 3 кыз туганның гаиләләре үзара шулай дус тату яшәвендә Миннихаҗар әбиемнең роле бик зур. Улы яшьтә булуына карамастан, ул барлык туганнарны төп нигезгә җыеп тора. Без дә әбиемнән үрнәк алып, яшь тукым белән дус тату яшибез. Без, оныклар, үз чиратыбызда сүз бирәбез. Бу улы традицияны дәвам итәргә һәм киләчәк буынга да тапшырырга. Әни, бәгърем, синнән үрнәк алып, тырышам мин җирдә яшәргә,
мәрхәмәтле, кешелекле һәм дә сабыр үрнәк булып туган күршегә. Сине яратып һәм хөрмәт итеп тормыш иптәшең Альфред, кызың Фирүзә, әниең Миннехаҗар, Зиннатуллиннар һәм Хаировлар гаиләләре диеп нокта куела. Тәбрикләү сүзләренә безнең иҗат төркеме дә чын күңелдән кушыла. Озын гомер, бәхетле киләчәк телибез сезгә. Ниләр бүләк итим икән, күңелем күрим икән, белсәм иде әнкәй уйларың. Кояш балкыган чакта, әйтәнием алып бирим, шул якты кояшның нурларын. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге. Яшә әнкәй, сиңа рәхмәт. Син туганда кояш туган, агачка кошлар кунган, туган көнең белән әникәем. Еллар суда якса да, мәңгегә синең белән, тугрылыклы газиз йөрәгем. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге. Яшә әнкәй, сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге. Яшә әнкәй, сиңа рәхмәт. Туган көнең белән сине, кошлар сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре. Синең сылы йөзең күк дөньяны ямгә күмеп, чәчкә аткан бәхет гөлләре. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге. Яшә әнкәй, сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге. Яшә әнкәй, сиңа рәхмәт. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге. Яшә әнкәй, сиңа рәхмәт. Мәңге яшә әнкәй, сиңа рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган чыгарылышы ахырына якынашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Тормышны яратыгыз һәм якты, матур хыяллар белән яшәгез.